Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Колабыз укучылары республиканың югары суды рәисе белән очрашты. Татарстан хөкемдарлары волейболда көч сынаша. Мәскәү музыкантлары яшь буынга үрнәк күрсәтә. 2005 елдан башлап ноябрь айының 3 якшәмбесе бөтен дөнья юл фаҗигаләрендә һәлак булганнарны искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Ознакайда юл транспорт һәлакәте курбаннарын искә алу көненә багышланган митинг узды. Тулырак алдагы материалда. Митингны ачу өчен сүз район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Лилия Миндубаевага бирелде. Только от нас самих зависит наша жизнь, наше здоровье. Будьте бдительными. Не попадайтесь в дорожно-транспортные происшествия. Юл транспорт фаҗигаләренең статистикасы бик аяныч. Ознакай районы Юхиди бүлеге начальнигы Ринат Гайнетдинов сүзләренә караганда, быелның 10 аенда район буенча 26 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Нәтиҗәдә 8 кешенең гомере өзелгән, 29 кеше төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре алган. Я призываю водителей. Мондый статистика булмасын өчен мин Ознакай районы машина йөртүчеләреннән юлда тизлекне саклауларын, куркынычсызлык каешын эләктерүләрен, балаларны махсус тоту җайланмаларында йөртүне һәм әлбәттә юл йөрү кагыйдәләрен дөрес үтәүне сорыйм. Сафта укыткан правилаларның хотя бы 80% гына кагыйдәләрендә үтәсәләр, ул аларның тормышын саклап калуда зур рольне уйнаячак. Этот митинг мы проводим ежегодно. Мондый митингны без ел сайын яшүсмерләр, яшьләр өчен, халык өчен үткәрәбез. Әлеге чара юл транспорт фаҗигаларын киметү, юлларда йөрү культурасын үстерү максатыннан уздырыла. Культуру вождения на дорогах. Юл фаҗигасы курбаннарын 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Алга таба яшьләр алдында район мөхтәсибе Азат Талибуллин, Ознакай яшьләре лидеры, Автоледи 2022 титулын яулаган машина йөртүче Гөлназ Хәсәнова чыгыш ясады. Алар һәммәсе катнашучыларны юлларда сак булырга өндәде. Юл хаталарны кичермидиләр. Бары тик кагыйдәләрне дөрес үтәгәндә генә һәлакәтне булдырмый калырга мөмкин. Бүгенге чарада шәһәрнең барлык мәктәп укучылары һәм политехник техникум студентлары катнашты. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләр дистанцион мошенникларның гамәлләрен тоткарлаганнар. Полиция бүлегенең кизү частина берничә кешедән шалтырату килгән. Алар барысы да үй телефоннарына килгән шалтыратулар турында хәбәр итә. Алар якыннары катнашындагы юл транспорт һәлакәте һәм төрле күләмдә акча таләп итүләр турында сөйли. Риваят буенча акча хукук саклау органнары хезмәткәрләренә һәм медикларга биреләчәк. 82 яшьлек хатын-кыздан билгесез кешеләр 800 мең сум акча таләп иткән. Әлмәттә яшәүче 79 яшьлек хатынның кызын коткаруны 1 миллион сумга бәяләгәннәр. Бәхеткә, уяу хатын-кызлар шунда ук сөйләшүне үзеп, якыннары белән элемтәгә керәләр. Кызлары һәм оныклары белән барысы да тәртиптә булуына инанып, пенсионерлар бу хәл турында полициянең кизү частина хәбәр итә. Җинаятта фаш ителгәннәргә хөкем карары чыгару аны ачу сыманы катлаулы һәм җаваплы эш. Бу хакта Әлмәт укучылары белән очрашуда Татарстан Республикасы югары суды рәисе Илгиз Гыйләҗев белдерде. Ул калабызга визиты барышында инженерлык лицей укучылары белән аралашты. Алия Берамалова дәвам итә. Гражданин любой, если он считает, что его права, законные интересы нарушены, он может дойти до Верховного суда Российской Федерации. Очрашуның төп спикеры Татарстан Республикасы югары суды рәисе Илгиз Гыйләҗев булды. Ул судьялык эшендә инде 1987 елдан карьерасын Казан шәһәренең Бауман район судында башлый. 2 елдан соң ул югары судка килә. Кайберәүләр мин балалар бакчасыннан хөкемдар булырга хыялландым диләр. Бу теләк барлыкка килү өчен мөгаен юристның эшкә тоелмасы кирәк. Адвокатларның мондый гыйбарәте бар. Юрист өчен югары карьера ул хөкемдар булу. Ләкин бу һәр юристка бирелми. Моның өчен мөгаен эшкә теләкләр булырга тиеш. Хөкемдар намуслы, әхлакый булырга һәм әхлакның югары стандартларына буйсынырга, үз абруен сакларга тиеш, ди Илгиз Гыйләҗев. Со временем я стал, может быть, не скажем, что сам о себе говорит, что мудрее стал. Я стал Вакыт узу белән мин кешеләрне катлаулы хукукый мөнәсәбәтләрне яхшырак аңлый башладым. Төрле өлкәләрдә җинаять һәм гражданлык бик катлаулы тормыш ситуацияләрендә эшләү зирәклеккә китерә. Сложными, редко встречающимися жизненными ситуациями, знаете? А оно приводит, естественно, и в какой-то степени к мудрости.
Монда очрашуның максаты балик булмаганнарга юридик билим һәм хукукый тәрбия бирүне арттыру, Россия суд системасына уңай мөнәсәбәт формалаштыру, законга карата ихтирамлы мөнәсәбәт. Укучылар Россия Федерациясенең хөкем системасы төзелеше, инстанциялар белән эшләрне карау үзенчәлекләре, хөкемдарлар җәмгыяте органнары функцияләре һәм вәкаләтләре турында белделәр. Әңгәмә барышында балалар үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды. Задать вопрос, есть ли что-то в деятельности суда, чтобы вы хотели изменить или улучшить? Олия Байрамалов, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Илгиз Гыйләҗевнең Әлмәткә килүе Татарстан хөкемдарлары командалары арасында волейбол буенча оештырылган чемпионат. Ул бөтен республиканы берләштерде. Командалар бик яхшы физик әзерлек, җиңүгә омтылыш күрсәттеләр. Уен киеренке һәм мавыктыргыч булды. Матчның беренче минутларыннан командаларның бик тәвәккәл булуы ачыкланды. Татарстан Республикасы югары суды рәисе Илгиз Гыйләҗев сүзләренчә, хөкемдарлар күп кырлы булырга тиеш. Судья или судейский работник, судья, он не просто представитель власти. Хөкемдар ул хакимият вәкиле яки вазифаларны башкаручы гына түгел, ул башкалар кебек үк кеше. Аның үз өстенлекләре бар. Ул спорт белән шөгыльләнә, актив гражданлык позициясына ия, иҗтимагый чараларда катнаша. Безнең кешеләр урманда утырта, хәйриячелек белән дә шөгыльләнә, балалар йортлары кураторлары да. Без газеталарда бастырабыз. Домами. И художественная самодеятельность, и газеты мы издаем. Спорт беренчелегенә 21 команда, 12 ир-ат һәм 9 хатын-кыз командалары катнашты. Алар арасында Идел буе округының арбитраж суды командасы да бар. Альбина хөкемдар ярдәмчесе булып эшли һәм мондый чараларда катнашуына бик шат. Бүгенге бәйрәм безне барыбызны берләштерде. Безнең командада арбитражның уенчылары, беренче инстанциядә да, өченче инстанция хөкемдарлары һәм аппарат эшләүчеләре бергә уйныйбыз. Безгә бүгенге бәйрәм күбек инде ярыш кына түгел, без бүген иң мөһиме без монда катнашабыз дип килдек. Әлбәттә җиңәргә дәген үзебез телибез. Судлар коллективтан нәтиҗәле эшләү өчен ял итү спорт чараларын үткәрүгә аерым игътибар бирәләр. Хөкемдарлар корпусы арасында мондый спорт чаралары инде күркәм традициягә әверелгән. Илгиз Гыйләҗев сүзләренчә, хөкемдарлар арасында мини-футбол, 350-400 кешене җыйган кышкы чаңгы спорты да хөрмәттә. Күптән түгел бу чараларга шахмат, бильярд һәм башка спорт төрләре буенча турнирлар да өстәлгән. Уенчылар арасында ир-атлар да, хатын-кызлар командалары да бар. Алар барысы да берничә уен уйный. Башта төркемле, аннары плей-офф. Олия Байрамалов, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәтләрне иҗатта үстерү өчен дә калабызда барлык мөмкинлекләр булдырылган. Бу хакта без әледән-әле сөйләп торабыз. Чираттагы мәгълүмати сәбәп музыка көллиятендә узган иҗади мастер-класс һәм аны оештыручы Мәскәү музыкантларыннан концерт. Зур музыка кеше шәһәрләргә бөтен Россия проекты кысаларында Әлмәт музыка көллиятендә уздырылган мастер-класслар һәм Россия зур театры квинтеты концерты әнә шулай атала. Бу проект сәнгать күпере фонды тарафыннан Росконгресс фонды ярдәмендә Русская медиагруппа медиа холдингы белән берлектә булдырылган. Аның президенты Россиянең атказанган артисты, пианист Виктор Емпольский. Бүген аның программасы Татарстан мәдәният министрлыгы Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе белән берлектә формалаштырылган. Шулай итеп, остазлар киләчәктә үзләренең хезмәттәшләре булачак музыка мәктәбе укучылары һәм студентлары белән күзгә-күз очрашып эшлим булган тәҗрибәләре белән уртаклаша. Я думаю, что для слушателей колледжа, педагогов, студентов, просто жителей, да, я думаю, здесь тоже будут. Вот. Это интересно, эти сочинения здесь точно никто никогда не играл. Вот. Ну, так что надеемся, что все будет упадет на хорошую почву. Кичен исә Мәскәү музыкантлары Виктор Емпольский, Николай Попов, Сергей Петров, Сергей Лысенко, Андрей Рудометкин, Алексей Раев, Алексей Попов һәм Наталья Савиновадан җанлы тере концерт булды. Программада флейта һәм фортепиано өчен Моцарт әсәрләреннән кларнет, альто һәм фортепиано, шулай ук тынлык квартет композицияләре яңгырады. Миңа бу концерт бик ошады. Мин үземне Мәскәүгә барган кебек хис итәм. Анда оперный театрда отырган кебек хис итәм үземне. Бу бик матур концерт. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Бирамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.